Жарышчы буласы килә, шулай кызык итеп сөйлисе килә, Салават абый кебек дигәндә. Давай мен кайсы такмаклар пишәтеп алып кит өкем, әйт кайсын дип. Татарда Салават абыйны хөрмәт итсәм, яратсам, урыста гомумән мине менә үземнең сольный концертларны эшләргә Максим Галкин бетәрде. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул күпләребезнең яраткан җырчысы, юмористы, биючесе, гомумән эстрада артисты Данир Сабиров. Хәерле көн, Данир. Хәерле көн Гөлназ апа, просто әйбәт кеше диергә генә онттың алты. Без шул самый основной шунысы бит аны. Данир, рәхмәт студияга килгән өчен. Әйдә, менә уңыштан башлап китик әле. Мысы Мәрьямнең уңышы, олы кызыгыз Мәрьям хәзер менә һәрвакыт күз угында. Менә Мәрьямне шу спортка кертеп җибәрү нәрсә өчен кирәк булды? Үзе теләпме, сезнең теләк белән ул инде үзе теләп бара алмагандыр түгәрәккә иң беренче. Кемнең теләге буенча башланган булды? Миләүшәнең теләге булды. Гомумән мин рәхмәтлемен, хәзер теге мин инде әтисе миннән талант аңарда дигән була мине кайвакыт. Әмма дә мин аның турында уйламадым. Мин шул хәтле концертлар белән мәшгуль идем. Хатын белән әни, хатынның әнисе инде. Әби диләр инде безнең якларда, мин безнең ничектер әни дип китте дә, әни дип әйтәм инде. Әни иң беренче илтте, 3 яшь ярымы ул вакытта. Хәзер шундый карар чыгардылар, балалар 5 яшьтән шөгыльләнә башларга тиеш дип инде. Сабир, бәлки вакытта өлкәнсез? 3 ярымнан бирдек тә, без шаккаттыганда бер кыз шундый аның яшендә әллә ниләр кыланып эшләде инде. Аннан Мәрьям, калган балалар чыгыш ясадылар. Но безгә көтелмәде. Утырабыз, бүләкләү вакытлары килеп җитте. Беренче урында теге шаккаткан кыз булды инде. Икенче урында Мәрьям. Исебез китте. Аннан шушы тренерлар да килде. Сезнең дә кызыгызның сәләте бар ди. Сәләте бар, йөрергә дәвам итәргә кирәк дип. Һәм шулай китте. Бүгенге көндә менә шул теге шаккаткан кыздан бүгенге көндә әлегә алдарак. Ләкин спорт үзегез беләсез, бүген була, иртәгә тегеләй. Ничек әйтә, талант ул 5% кына. Калганы тырышлык. Аны бит инде күп вакыт хәзер уза шушы ярышларда, тренировкаларда, укырга вакыты каламы Мәрьям? Укырга аның өстендә бик каты эшлибез. Әле бер көнне укуу калган дип, укытучысы бик яратаны. Аллага шөкер, Гөлназ Наиловна класс җитәкчесе кайгыга батып, шалтырата, Мәрьям артта кала дип инде диктантны 4-легә язган. Бу инде кайгы түгел, ну нишлисен? Башылгады. Ул бит бөтенләй бердә беренче 5-легә булырга дип, җәй буе укып чыкты, шулай ук. Әле аңа дөрес әйткәндә үзе гимнастикадан арый да ул туя. Хәзер биюгә дә йөри. Биюгә йөрмәде без, биергә ярата менә. Ул биюне көтеп ала инде. Хәзер латиноамериканский биюләргә йөри, аннан современный биюгә дә йөри. Бу синнән бара торган талант инде Данир, башка менә нәрсә дип әйтергәсең? Син дә биюче. Бәлки Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән талант. Син үзеңне биюче дип саныйсыңмы? Мин үземне биюче дип профессионал биюче дип саныйм, но профессиональный биюче дип түгел инде. Алай да азнакай өчен бала чакта әйбәт биюче идем. Но Казанга килгәч үземнең кем икәнемне аңладым инде монда килгәч. Җиргә төшерделәр. Җиргә төшерделәр. Менә бу сәнгать юлының китүенең сәбәбе нәрсәдә синең, Данир? 2 ел булган. Әти белән әнинең әйткәләшкәнен дә хәтерлим әле мин. Әни инде менә бии матур биюче бар. Мин биюгә кирдем укырга инде. Биюче булады. Әти инде юк, бирергә кирәк милициягә, хөкүмәт киендерә, хөкүмәт ашата, кирәк милициягә барырга ди. Үземне милиция хезмәткәре итеп күрмим. Әмма дә биюче, бию ошыйды, ну әзрәк бар иде инде. Күрәйдем үземне ансамбльдә, берәр ансамбльдә биегәнемне. Мәсәлән, анда Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә исәбезен танылган Казан ансамбле бит инде. Шулайрак. Ну шул ук вакытта балачакта мин иң беренче 8нче класс булган микән, 7нче Салават абыйның концертына барып кайткан идем. Алла, канатланып кайттым. Жарышчы буласы килә, шулай кызык итеп сөйлисе килә, Салават абый кебек дип инде. Анда җыр буенча минем класс җитәкчесе бит инде Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гатауллина Фәрзәнә Сыбуловна. Ул әйткән иде, Данир, тавышың бар, моңың юк дибрәк диде. Ул турап айтты инде безнең. Ну, алайда синең харизма бар инде. Нәрсә белән эләктереп җәлеп итә торган әйберең бар. Әле Алла бирсә, зур артист булачаксың, үз юлыңны табачаксың дип әйтә иде. Нәрсә истә 9нчы класста теге урысча әйткәндә переходный возраст башлана бит инде. Уяла башлыйсың сәхнәгә чыгарга, монда урам малайлары инде миннән көлеп йөриләр. Алай теге үземне бер кайчан да кимсеткәнем юк мин теге, обижать иттергәнем дә юк.
көрәшче булгач, инде көрәш белән бала чакта бит инде бик каты көрәш белән шөгыльләнеп, сәнгатькә соңрак китеп бардым дигәндәй. Бу әти Әйе. физкультура укытучысы булу аркасында. Әйе. Шундый вакыт килеп җитте, 9 класслар бүтән малайлар көләләр иде, артист, шут дип инде русча бит инде 90-нчы еллар бит инде понятие дигән әйбер бар икән урам малайлары. Ибрара мин җырламыйм дия башладым. Җырламыйм, биимим дә, катнашмыйм бәйрәм чараларында да, чөнки мәктәпкә нинди генә анда тикшерү килмәсен, нинди генә кунак килмәсен, иң беренче безнең классны чыгарып, мине алда биетеп, артта бөтен класс җырлый, мин биим, шуңа шундыйрак программа иде инде. Хәзер булды мәйтәм, алай итмим дип. Класс җитәкчесе без бик әлдә киңәшләшеп, әлдә куркам әле Фәрзат адам. Кая шалтырашып сәгать ярым, 2 сәгать сөйләшәбез инде. Бөтенесен җыеп алды да, бөтен классны. Нәр ачкышын киеп куеп, шулай күзгә карап, нәрсә? Данирның артист булганына кимчелек дип саныйсызмы дип, бөтен малайларны тырбыз китергән дип. Менә күрерсез әле, үскәч. Бөтенегез армияга барып, пистолет тотып, түт дип йөришәксез. Ул сәхнәләрне гөрләтеп, матур машиналарда йөреп, рәхәтләнеп яшәшәк әле дип. Менә Амин дигән дигән сәгатькә туры килгәндә, бөтен армияга барып кайткан. бер син Бер мин барам дигән җирдән кире туктатып артист ясады. калырга туры килде, әйе. Данир, менә шулай да биюче булмаган бит. Ничек Салават Зәкиевич классына килеп эләктең? Салават Зәкиевич факультеты аша үтеп китә иде хореография бүлегенә. Әйе. Хореографиядә бит инде безнең Башкортстаннан, Уфадан, бигрәк тә Астраханнан бер кеше кыз бар иде. Училище тамамлаган, күбесе русча сөйләшәләр иде. Укытучылардан да күбрәк русча сөйләшәләр. Мин инде миңа бар районнан килгән инде, нәрсә эшләйсең инде. Дики татар инде пириләр мине. И мин үземнән ничектер кимсетелгән сыман хис итеп йөри идем. Мин бит инде өйрәнгән азна кайда үзенә күрә иң беренче көрәшче, яхшы биюче. Монда мине итләр дә куйдылар инде. Җиргә төштең син. Салават абый факультет аша үтеп китәсең бит инде әйткәндә. Татарча сөйләшәләр, күңелгә рәхәт инде. Аннан Салават үзе шунда булу да бит әле. әйе, экзаменнарга килә. Әле Салават абый үзенә күренмичә генә озак кына карап тора идем әле мин Салават абыйга. Аннан соң Тулай торакта яши идем. Ул вакытта инде шушы Казан дәүләт мәдәни һәм сәнгать университетының Тулай торагы. Анда инде якташыгыз Гөлназ апа Зөлфәт Фәхретдинов. Ул шушы Салават абыйда укый иде инде. Аның белән сөйләшеп, Зөлфәт, минем сезгә укырга керәсем килә, күчәсем килә, дуслашып та киттек. Аннан ничек аңа ярты ел гына бигдә укыдым да, ничек Салават абыйга күчкән турыда мин инде сәхнәләрдә дә күп сөйләдем инде. Татарстанның халык артисты Салават абыйның факультетында Рим апа Ибрагимова вокал укыта, килеп җырлап күрсәттем Рим апага. Әйттем, Рим апа минем күбрәк алып баручы буласы килә, шушы направлениедә эшлисе килә, конферанс. Рим апа җырлаган тыңлап, җырлавың әллә нәрсә түгел, инем дөресен әйтәм, сөйләвеңне белмим, Салават абыйга андый направление кирәкме икән, ул алай тапкыр сүзле җегетләрне жарата. Соңгы вокал буенча җырлавың туры әйтәчәк, җырлавың әллә нәрсә түгел дип әйтер ул сиңа ди. Белмим, бәлки бәхтең булыр. Соңгы сүз Салават абыйгынан тора диде. Шунда бер шаярту ничектер менә. Гомумән ул миңа тормыш дәврендә ярдәм итә. Кешеләр белән аралашканда да бу турыда сөйләгән бар. 3 малай күчәсе килгән яңа, берсе Курчак театрыннан, берсе театральный факультетыннан. Мин хореографиядан инде 2 малай керделәр, җырладылар әйбәтләп, Салават абый сораулар бирде инде. Аннан мин килеп кердем. Син кая кердең ди инде. Шулай көтә бит инде. Сүзне менә мин хореография бүлегеннән килдем сезгә дип. Син кая кердең дип, абый күрмисезме, ишектән әле генә кердем әйтәм. Нинди сорау бу дип. Көлеп җибәрде. Бу балада җырлаган тыңлады. Бу балада да юмор бар, акылы юк, алабыз диде. Шаяртып кына үзе. Һәм шуннан китте. Укыган дәврдә гел миңа әйтә иде Салават абый, синдә наигрыш. Артист барып чыкмый, үзеңдә ниндидер җылылык бар син, бәлки син яхшы спортсмен булырсың, көрәш белән шөгыльләнгәч диде. Белмим, бәлки берәр концертлар алып баручысы булырсың. Әлегә мин аны күрмим, барсыман да, юксыман да инде. Без 13 бала идек төркемдә. Ничәгез артист? Ул әйтте, бөтенегез дә артист була алмый. Әгәр дә берәрегез үзе тамашачы җыеп, үзләре килеп сезгә тамашачы концерт куялса,
Bu zor natija bular. 13-ning birisi deydi. Men şol 13 kişiden meni sızып atqаны yo'q. Şol 13 kişiden men gina әлегә bugungi kunda gruppaga kelganda edi. Менә бит. Һәм Салават белән дуслык ничек дәвам итә? Әлдә дәвам итә. Мин бик рәхмәтләмен Аллаһ Тәгаләгә. Шушлай минем бала чактагы хәзер дә инде кумирым белән очраштырган өчен акыллы киңәшләр белән бирә. Кайсы кеше белән ничек аралашырга, кемнең кем икәнен дә әйтеп бирә. Гомумән шушы дөньяда күп әйберләрне ачыклады инде ул миңа. Һәм ярдәм дә итә. Шулай бит. Хәзер ярдәм дә итә. Остаз буларак инде. Остаз буларак киңәш белән генә түгел, булдырылганча ярдәм итә. Ике кыз үстерәсез, Дания белән Мәрьям. Менә балаларың татарча беләме? Дөресен әйтәм, башта белмиләр иде. Чөнки ничектер менә хатынның гаиләсенә килгәндә дә әтисе татарча сөйләшкән Миләүшә белән. Син Маруся менә дип инде. Миләүшәгә иң авыр сүз Маруся булган бала чакта инде. Минем хатынга инде. Бездә дә шулай урыслашып киттеләр. Мәрьям инде ватасындыра сөйләшә минем белән татарча. Бәләкәйе гел сөйләшмәй иде. Инстаграмда миңа подписчиклар бик каты шелтә белдерделәр, балаларым татарча сөйләшмәй. Һәм мин моның белән килештем дә. Ул миндә генә түгел, күп татар артистларның бөтенесе түгел, но күпчелек коллегаларның балалары татарча сөйләшмиләр. Югыйсә өйдә татарча аралашсаң да. Хәзер мин шушы әйберне керттем, кызларымны мин русча нәрсә әйтсәләр дә аңламыйм. Мин аларны ишетмим генә. Үзегез күрдегез бит? Әйе, шуңа күрә бирәсем килде шул сорауны. Әнисе белән русча сөйләшергә мөмкин, миңа булды татарчага күчә. Һәм аерым безнең тавыш операторның сеңлесе Айгөл укытучы булып эшләгән инде, хәзер мәктәптән китте. Алай менә аерым әле минем балалар белән дә татарча шөгыльләнә. Менә баланы татарчага өйрәтү күпмәгә төшә Дания. Син бит инде акча түләп, укытучы яллап өйрәтәсең татарчага хәзер. Без сөйләштек, атнасына 2 дәрес, 1 дәрес 500 сум ялгышмасам. Димәк, менә шу укытучы яллап татарча өйрәтүнең файдасы бармы? Бар. Аның белән гел татарчага күчә әле. Кайвакта мин шаккатам, әллә нинди сүзләр әйтеп куя. Әле бер көндә машинага утырганчы, әти рәхим итте бәләкәе. Исем китте. Менә үзеңгә дә рәхәт бит, әйе, күңелгә рәхәт булып китә. Мин хәтерлим, Хәниягә кунакка барганнан соң, Алсу бәләкәй кызы мәктәптә укый вакытта Алсу русча сөйләшә. Хәзер Хәниягә әйтәм, Хәния, ничек инде шулай? Мәдәм Хәния Фәрхинең кызы, ничек инде русча сөйләшә өйдә? Хәния әйтә, шул вакыттан соң мин дә Алсу белән сөйләштем дә ди, аңлаттым. Алсуның менә мин шуннан соң русча сөйләшкән ишеткән булмады әнисе белән. Ул да шуннан соң менә күптән түгел Алсу белән кабат очраштык. Хәниянең ялашында. Рәхәтләнеп татарча сөйләшә Алсу. Гөлназапа, син шул вакытта дөрес замечание ясагансың диде Алсу миңа. Димәк, менә вакытында теге күреп алып, татарчага үзебезнең ана телендә сөйләшергә өйрәтү баланы. Татар телен белергә кирәк ди сезгә үзбәк малае. Менә шулай. Дөрес әйтәсең, Данияр. Дөрес әйтәсең. Менә сез беләсеңме, мин Мәрьямнең теге уңышларын беләбез. Ул республика күләмендә дә, ил күләмендә дә зур уңышларда гел беренче инде ул, күз генә тимәсен, исән сау булсын бала. Һәм сез бит әле Галкин тапшыруында да катнаштыгыз. Һәм син үзең тамашачы залыннан теге татарча исәнләштең, татарча сөйләдең. Ансыда теге йөрәккә май булып ята торган әйбер бит инде, теге беренче каналдан, залдан, татар артистының татарча эндәшү ул зур әйбер. Безгә дә рәхәт булды, карап торучы тамашачыларга да. В присутствии таких медалей надо сразу о них говорить. Ты участвуешь в соревнованиях, да? Да, И что, побеждала? да. Самые последние до лета были в столице, я там тоже выиграла. А давай изучим твои медали. Вот какие тут есть. Так, ну, например, вот это какая-то большая. 1 место. А это как раз турнир по художественной гимнастике среди городов России. Столица. 1 место. Вау. Вот еще одно 1 место. Слушай, а где это деревянные медали дают? В Канаде, что ли? Нет. Золотой Да, листопад. листопад. Город Владимир, 1 место. Потрясающе. Сколько у тебя наград? Очень много. А много ты занимаешься? Каждый день? 5 дней, 3,5 часа. Ужас. Э, 3,5 часа. А ты как еще успеваешь в школу ходить? Ну, мы заканчиваем 12:30 или в 1:10, а потом бегом-бегом домой. Там суп съела и поехала. Счастливые родители, у которых много свободного времени. Они в зале сидят, да? Да, мама Миляуша, а папа Данир Сабиров. Здравствуйте. Как у нас у татар говорят, ассаламу алейкум. Хайрлы кеш, ипташ Максим Александрович.
Но у вас очень талантливая дочь. Ул тапшыруга ничек эләктегез? Кызганычка каршы анда кистиләр дә, әле Галкин белән җырладык та без анда. Ул өлешен беренче канал монда татарлар иркенләп утырмасыннар әле дигәннәр. Дигәннәрдер инде, әйе. Әйе. Кызык диалог булган безнең. Әнисе инде әлдә баягы әнисе менә шушы тапшыруда катнашасы, күрнәсе килә дигән теләк белдерде. Мәйдәм мин дә уйлаганым, Миләүшә мәйдәм, бу барып чыга торган әйбер түгел. Хәзер акча сорадылар. Бер нәрсә, мин үзем шуң менә халык нәрсәгә әйтмәсен, ярышларда мәсәлән түләгән, фәлән иткән, төгән иткән, аның кадәр бай түгел мин беренчедән. Һәм икенчедән, аны түләп алырлык булгач, аның бит тәме булмый. Әйе. Иң беренче таләп аларның видеосын җибәрергә баланың видеосын җибәрделәр. Әгәр дә баланы шаталар икән видеодан, чакыралар кастингка. Безгә хәбәр килде, килегез кастингка. Миләүшә, мин, Мәрьям киттек Мәскәүгә, Останкиноға барып кердек. Мен шундый бәләкәй генә бүлмә, бер 40-50 бала, кем шайгар сөйли, кем җырлый, кем бей, кем гимнастика, берәм алып керделәр дә, карап чыктылар Анда да. Галкин үзе юк инде. Галкин юк, кая Галкин юк. Карадылар да, хәбәр бирербез. Берегезгә дә бер нәрсә әйтмибез. Сезгә хәбәр итерләр, килергәме, юкмы дип. Булды, кайтып киттек. Күңелсезләнеп кенә. Күңелсезләнмәдек инде миңа инде. Кил, иң мөһим эшләр эшләдек инде. Ну, бар инде балада инде мин Галкинны күрәмбез, ул инде без күрергә барган бит инде. Галкин юк. Һәм 2 көн үткәч булар шалтыратканнар, без аны күрмәгәнбез. Без Мары ягына нәрсәгәдер чыгып киткәнен хәтерлим. Анда телефон тотмый, әйе. Аннан гына Миләүшәгә килде срочно, это из программы лучше всех, возьмите трубку дип инде. Миләүшә шалтырата, сезнең кызыгыз үтте. Менә шушындый көнне съемкалар. 2 көн әзерләнәбез. 3нче көн съемка. Һәм бөтен юл хакын инде беренче канал түләде. Ашау, эчү, кунакхана, бөтенесе беренче канал исәбеннән. Һәм беренче 2 көн әле съемка хәтле, Галкин үзе юк. Галкин өчен шушы режиссер, ул менә булай киләчәк, ул булай тәшәк, ул булай тәшәк. Нинди сорау бирәсен беркем белми, бөтенләй бер импровизация эшләнә. Костюмнар бөтенесе беренче каналдан. Дания, сине үзеңне бит татар Галкин дип йөртәләр иде. Менә анда минем әзрәк настроение дигән әйбер бик әйбәт булмады. Рәхәтләнеп, иркенләп сөйләшеп тә булмады. Югыйсә ул миңа менә шулай Аллаһ Тәгаләнең ярдәмедер. Шушы татарда салават абыйны хөрмәт итсәм, яратсам, очраштырды Аллаһ Тәгалә. Урыста гомумән мине менә үземнең сольный концертларны эшләргә Максим Галкин этәрде. Һәм бары хыял шуның белән бер исәнләшеп караган, ул бу яра салават абый Татарстанда булды, аның белән булмас дигәнем. Шулай кызым аша Менә. очраштырды бит. Менә син хәзер пародияларда ясыйсың бит инде күп артистларга. Менә иң рәхәт, иң җиңел пародияны кемгә ясыйсың? Салават абыйны әлбәттә. Аңа үзеннән үзе текстта языла. Үзе дә кызык кеше булгач, аның бит афоризмларын алда яз белә, ул әйтүләрен, җавап кайтаруларын. Син бит әле беренче юбилейында аны белән дуэт та җырладың. Дуэт җырлау ничек кирәк булды соң? Башта такмак җырладык без аның белән. Әйе. Онда шундый поддержать итте мин аңа рәхмәтләрем генә инде теге башка тапшыруларда да әйттем, ул күңел чөнкелегенә бирелгән вакыты минем. Стресс вакыты иде, әллә шушы әйбергә каты бирелеп, юбилей өченме, белмим, аның аты әллә күз тиде. Ансына да шана башладым. Менә шул вакытта Салават абый гомумән ничек бөтен мин әйткән әйберендә үтәде ул. Аның бит әле Салават бит ул. үтәттерүе аңардан кыен бит әле. Мин Салават абый минемдә мондай такмаклар, давай мен кайсы такмаклар пишәт дип кит токып, әйт кайсын дип. Бысы кызык түгел, бысы җырлый, бысы җырлап, бысы үзе җырларсың дип, иң мөһиме эшләде. Әйе. Дуэтында әйбәтләп, бәхетле булырга нидер җитмәде шушы яраткан җырым балачактагы. Ансында әйтмәде, син җырлау юк, 0. Балачакта студент вакытта шулай әйтә. Асаннарга барган идем салаватка укырга. Рәхмәт абзый, өйрәттегез ничек кызлар кошарга. Не сөйлисең аңгыра, залда хатын утыра. Әйсен апа, күз тимәсен апага, бигрәк матур утыра. Утыра, кайткач тавыш куптара.
Данир, менә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Менә син бүгенге көндә үзеңнең тормышыңнан канәгатьме? Хәзер Аллага шөкер, канәгать. Артыгы кирәк түгел. Булганына шөкер итеп, киләчәккә өмет итеп, күңел тынычлыгы белән эшлисе килсен. Һәм тагын Худайдан сорыйм әле инде, яшисе килсен дип. Амин, шулай булсын, Данир. Син молодец, менә шушы зал тутырып концерт куясың. Монысы иң зур байлыгы бит. Сине томашачы ярата. Аллага шөкер. Амин, амин. Худай сиңа сәламәтлегенне бирсен. 30 яшьтә шәһәр уртасында иҗит киреп чыгу ансы да зур әйбер. Амин. Ике балаң менә дигән, ике кызың үсеп килә, гаиләң түгәрәк, Миләүшән, Аллага шөкер. Менә шушы бәхеттен, тулы бәхеттен узын гомерле булсын. Сәламәт бул. Рәхмәт. Татар тамашачысы сине ярата, үзбәк егете булсын да. Рәхмәт, рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта бик күпләр безнең яраткан артисты, үзе бик әйбәт кеше Данир Сабиров булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.